Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Узып баручы атна күңелле вакыйгалар белән истә калды. Районыбызда 17, 18, 19 июль көннәрендә бөтен дөнья татар хатын-кызларының ак калфак иҗтимагый оешмасы белән берлектә күчмә утырышы булды. Россиянең 33 төбәге, Татарстанның 35 районы, 5 чит илдән килгән 150гә якын вәкил Сабабызда тел, нигез, васият калдыру, әманәт юллары ничек үтәлү белән танышты. Биредә татар халкының йолаларын, гореф-гадәтләрен, авыллардагы яшәешне өйрәнделәр. Алдагы материалда сез форумның күңелле мизгелләрен күрә, делегатларның фикерләрен ишетә алырсыз. Үткәнне карган, елан, безнең тарих, безнең язмыш бит ул. Күз яшьләре белән күшәлгән, өстебезгә өфәт яуганда да, өмет белән халкым яшәгән. Адашлар калган шау тарихта, табышты бит милләт кызлары. Ак калфактың йолдыз сәйләннәре туташтырды безнең юлларны. 70 чакрым ерак ара менеп, бер күрешү өчен килдек без. Кояш булып балкыдык та күктә, йолдыз булып җирне үттек без. 70 чакрым ерак ара менеп, йөрәк шашып тиккәндә, ак калфакның инҗи сәйләннәре җаныбызга яшен сиккәндә. Килдек әле, үткәннәрне барлап, чәчебезгә калфак элдек тә, күбәләктәй кышкан нәфис җанга кунар урын тапмый йөрдек тә. Килдек әле, күңел учакларын милләт ялкынына төрергә. Үткән белән бүгенгене бәйләп, дуслык күперләре күрергә. Килдек әле, саумы, эй туганым, саумы, горур татар кызлары. Бердәм булып, ел гасырлар аша алды милләт йозагын. Күңел йозаклары шәлперәгә килде, богауланган мирас таш ярды. Яраларга шифасулык ширеп, милли хәзинәне кайтарды. Килдек әле, җыелыштык бүген, эй Ходаем, шөкер, без исән. Ата-бабаларның тамырыннан милли аһәң безгә дә күчкән. Килдек әле.
ақтардым күнде яу соғышылар арқылы сен жеңіп шыққансың уақаным сіз қайсы халықтан Сата барма Саба җиребезне шул кадәр матур каршы алды. Килгән вакытта ук яшьләр төркеме безне каршылап, биеттеләр, җырлаттылар. Безне төрле җирдә кая гына барсак та кочак җәеп каршы алалар. Шундый ягымлы йөзләре, матур сүзләре белән татар халкының бөтен гореф-гадәтләрен күрсәтеп, балалардан, кичкенә балалардан алып олы кешеләргә кадәр бөтенесе дә татар мөхитендә без менә үзебезне шул кадәр монда рәхәт хис итәбез, чөнки бернинди дә рус сүзе дә ишетелми, бөтен кеше татарча сөйләшә, татарча киенгән, ак калфакларны барда каршы алалар. Менә шул кадәр рәхәт безгә Сабада. Biz инде Алексеевскийда 2014 елда ак калфак булып оешкан идек. Мине анда җитәкче итеп сайлап куйганнар иде. Шуннан бирле без нинди генә укулар булса да киләбез, өйрәнәбез. Кайткачтан үзебездә дә шундый бәйрәмнәр оештырабыз. Без инде районыбызда ак калфак оештырган күп кенә бәйрәмнәр булды, күп кенә кичәләр оештырдык. Без татар халкының гореф-гадәтләрендә бию җырларын, уеннарын да кертеп, шагыйрьләрен дә кертеп, һәм менә соңгы оештырган чарабыз безнең татар халык башлары буенча бәдия пешерү мастер-классы иде. Казанга килеп өйрәнеп кайтты Фирая Мирзаны һәм ул үткәрде. Менә без 7
өстәлдә 7 гүбәдия пешереп, шулар пешкәнче татар халкының уеннарын, җырларын, биюләрен җырлап, менә шушы гүбәдияләр пешкәч, шулар белән чәй эчеп, шул кадәр күңелле чара оештырдык. Безгә ак калфакта бик ошый, безгә генә түгел, татар халкының барысына да дип әйтәм, безнең Алексеевский битендә руслашкан район, шуның өчен татар мөхите кирәк анда да, алар менә татарлар бер-берсен эзлиләр, нинди бәйрәм оештырабыз, әйдә оештырыйк әле, без киләбез, нинди ярдәмебез кирәк дип. Бездә 2 төркем бар, фольклор төркемнәре, татар авылларыннан, хыял һәм ак калфак, менә аларның бик матур төрле композициялар әзерлиләр, алар сөлге чигү, һәрбер сөлге турында сүзләр әйтеп тә әзерлиләр. Кияү мунчасы дигәнне дә күрсәткәннәре бар. Менә төрле чараларны җиләк җыйганда, самавар юганда, су буенда менә бик матур татар милли киемнәрен, калфаклар киеп, шушы бәйрәмнәрдә алар чыгыш ясыйлар һәм бик рәхмәтлеләр. Менә шушы бәйрәмнәр оешканны бирле без үзебезнең татарлыгыбызга кире кайтабыз дип әйтүчеләр дә бар. Без бик шат, без генә түгел, татар халкы менә Алексеевский халкы исеменнән дә әйтәм, алар тагын бәйрәм оештырыйк дип кенә торалар. Инде сүземне тәмамлап бер шигырь юллары да әйтеп үтәсем килә, чөнки мин 5 китап авторы, шигырьләрем һәм хикәяләрем дә бар, җырларым да җырланып тора. Ак калфагым, милләтемнең көзгесе, зәвыклылык, рухилыкның милли горур билгесе, ак калфаклы хатын кыз ул, гүзәллек алиһәсе, милли җәвһәрләребезнең кыйммәтле хәзинәсе.